Кеше тарафынан уйлап табылганмы, яки илаһи язмамы? Безгә таныш яисә бөтенләй таныш булмаган төрле өлкәләргә һәм сфераларга караган бик күп мәгълүмат тупланган китапны күз алдына китерегез. Анда безгә бары тик заманча фәнни казанышлар һәм техник алгарыш нәтиҗәсендә генә билгеле булган күренешләр, процесслар һәм закончалыклар турында әйтелә. Хәзер бу китап ачышлар башланганчы ук барлыкка килгән дип күз алдына китерегез. Кешелек дөньясы бу өлкәдәге белемнәргә ия булмаганда. Кешеләр я ялгыш фикер йөртәләр, я бу турыда бөтенләй белмиләр. Әгәр дә бу вакытта кирәкле кораллар, ниндидер катлаулы җайланмалар һәм әлеге мәсьәләләрне җентекләп өйрәнү өчен башка мөмкинлекләр булмаганын игътибарга алсак, бу безгә акылга сыймаслык булып тоелырга мөмкин. Шулай түгелме? Ышанырсыз микән, ачышка кадәр 14 гасырга алдан барлыкка килгән китапта тасвирланган күренешләрнең төгәллеге кеше фантазиясының җимеше була аламы? Һәм анда булган мәгълүмат 1000 ел дәвамында чын барлыкта раслау таптымы? Хәзер әлеге китапны биргән кешене күз алдына китерегез. Аның махсус күнекмәләре, кирәкле кораллары, җиһазлары булмаган. Ул укый да яза да белмәгән килеш, шундый күләмле мәгълүматкә, белемнәргә ия була алыр идеме? Өстәвенә, сүз бөтен кешелек байлыгына үрелгән тирән белемнәр турында бара. Без изге Коръән һәм Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям турында сөйлибез. Китап аның аша иңдерелгән. Мондый китап бер яки берничә кешенең иҗат җимеше булу мөмкинлегенә ышана аласызмы? Анда тасвирланган мәгълүмат, очраклы рәвештә дөрес булып чыккан, өстәвенә бу хакта кешеләр 1400 елдан соң гына белгәннәр. Аллаһ Тәгаләнең бөтен тере һәм тере булмаганны бар кылуы, изге Коръәнне бөтен кешелек дөньясы өчен бәрәкәт һәм насихат итеп иңдерүе. Бу китапның тасвирланмасы уйлап чыгарылмаган. Бу юлларның авторы бар кылучы Аллаһ Тәгаләнеке икәнлекне тану мантыйкка ярашлырак түгел микән? 1400 ел эчендә изге Коръәндә бер генә хәреф тә үзгәрмәгән. Димәк, ялган турында сүз дә булырга тиеш түгел. Шушы гасырларда дөньяның төрле почмакларында яшәгән күп кенә күренекле акыл ияләре изге Коръәннең бердән-бер икәнен таныганнар һәм кеше тарафыннан язып булмаячагын күрсәтеп, аның башка гадәти китаплардан аермасы турында сокланып сөйләгәннәр. Әйдәгез карыйк. Беренче вахийны кабул иткән һәм аятлар иңдерелгән бу китапны кешелек дөньясына биргән адәм белән нәрсә булган соң? Публицист һәм психолог Лесли Хазлтон Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям тормышын өйрәнеп, кызыклы нәтиҗәгә ирешкән. Шул уңайдан түбәндәге юлларны язган. Ул төнне Хира тауының мәгарәсендә булган хәл түгел, киресенчә булмаган нәрсә минем игътибарымны җәлеп итте. Ул төнне нәрсә булмады соң? Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям беренче вахий иңдерелгәннән соң, ул шәһәргә шатлыктан балкып, "Эй, мин пәйгамбәр булдым" дигән авазлар белән кайтып керми. Киресенчә, ул куркуга кала. Беркем белән дә сөйләшми. Өйгә кергәч, ялгызы гына калырга теләп, өйдәгеләрдән аны җәймә белән каплауларын үтенә. Бу кешенең табигый халәте була. Хәзер сорау туа. Әгәр дә кеше үзен пәйгамбәр дип игълан итәргә карар кылган булса, ул беренче чиратта нинди тәгълимат уйлап чыгарып, нәрсә эшләр иде? Өйдә качыр идеме? Бу хакта борчылып аулакта калырга теләр идеме?
әллә үз ырылдашлары янына китеп, шатлыклы бер төс, эчке тавыш, якты нур белән башкаларга хәбәр итеп, әллә аны пәйгамбәр дип тануларын таләп итә башлар идеме? Җавап анык дип уйлыйм. Бу факт изге Коръәннең Аллаһы Тәгалә сүзе булуын исбатлый. Аның кешеләргә шәфкать, бәрәкәт йөзеннән пәйгамбәр аша җибәрелгән чираттагы дәлиле. Әйе, изге Коръән фәнни хезмәт түгел, ләкин анда безнең фәннең төрле өлкәләренә астрономия, физика, химия, биология, гидрология, имбрология, анатомия, геология, география һәм башкаларга караган күренешләр һәм фактлар турында искә алына торган күп санлы аятларны очрата алабыз. Ләкин иң гаҗәбе шунда, аларның күбесе Коръән индерелгәннән соң күп гасырлар узгач кына галимнәр тарафыннан ачыла. Изге Коръән һәм булар барысы да Аллаһ Тәгалә тарафыннан индерелгән икәнне раслый торган мөгъҗиза вә дәлил түгелме? Изге Коръән аятларында табылган һәм хәзергә фән тарафыннан расланган бу фәнни фактлар турында без сезгә Коръән һәм хәзергә фән гыйлеме дигән программабызда сөйләрбез. Изге Коръән аятларының берсендә җиткерелгәнчә, фикер йөрткән кешеләр өчен монда бик зур мөгъҗизаны тәшкил иткән бер билге бар. Бәлки, алар кемгәдер изге Коръән кеше язмасы гынамы, әллә Аллаһ Тәгалә сүземе дигән сорауга дөрес җавап табарга ярдәм итер.